башкорт тілі әдебиеті бойынша 36 дәреслік федераль есімлікке енді. Бұл бик зур һәм мөһим хан. Тәүге тапкыр үткән съезд ул шул хәтле тарих өсөн, бүгенге башкорт халкы өсөн шундай кәрәкле сара дип уйлыйм. Чөнки һуңгы елларда булган вакыйгалар башкорт теленең вакыйгалар гына түгел, һуңгы елларда барган бүтүнләй технологиялар үсеше, гаджеттар, телевидение үсеше бүгенге безнең балаларның телләрен ярлылатты. Улар русча күбрәк аралашып, башкортча насарлык аралаша битенде. Ә бүгенге сездан һуң дидер ошо проблемалар хәл ителер дигән үмиттә калам. Һәм укытучыларга зур ярдәм булып, дидер бәлки методик күрсәтмәләр, нидер программалар сыгыр дип уйлыйм инде. Укытучы һөнәрен йөрәктәрнең әле булуы әлбәттә бул проблема. Бик күп кенә илләрдә, мәсәлән, Японияда мәктәптә эшләгән укытучыларның ханының 50% хатын, 50% ир кеше булырга тиеш. Чөнки без бит кызларга ла, малайларга ла бер тигез тәрбия һәм белем бирәбез. Мәктәптә 50-гә 50 булмаса да 40-ка 50, 45-кә 55 тирәһе кызлар һәм малайлар. Шуңа күрә шуга ярашлы мәктәптең коллективын да ла шунда юк ир-егеттәр һәм хатын-кызлар укытырга тиештер. Шул вакытта без камил булган тәрбия һәм белем бирә алабыз. Асылында гына һәм. Бүтә дөньяда ла хәзер вак халыктарды хаклау, телләрне хаклау, уларны югалтмау тенденцияһына игътибар итә башланылар. Һәм бездә лә күренеп торган югалтуга таба барган юлыбыздан бездә лә менә шул туктатып, бездә артабанда меңәр еллар буена үткән меңәр елдар дәвамында булган телебезне югалтмайса, артабанга киләһе буындарга ла еткерүгә кирәк икәнлеген тыгып эшләнә бар. Сездин бурычларын карасак, ул башкорт телен укытып онату бар. Бунда телде хаклау онату бар, бунда халыкта хаклау, бунда мәдәниятте хаклау һәм шул мәсьәләләр уның иң төп бурычлары менә шулар. Башкорт теле укытучысының эше һин нинди өлкәдә эшләүең, нинди районда эшләүең карапмы? Авырмы, еңелме икәнлеген аны сагыштырып булмай. Ул әлбәттә авыр эш, еңел эш түгел. Башкорт теле укытучысы булу ул һинең елкәңдә шундый бурыс алып куйган. Һин телде генә укытмайсың да, һин балаларга һөйү тәрбияләргә, уларда үз теле менән горурлану тудырырга тырышасың. Уларның тире ягында шул башкорт теле булган мөхитте булдырырга тырышасың. Шул мөхитте булдыра алмасаң, һин башкорт теленә йөрәтә алмаясаксың.